Идел буе Bulgaristan'da İslam dinini kabul etüge 1100 yıl tulu uңайынан әзірленген сәхифе bizne devam ettirge bulduk. Olga taba da Tataristan'dağı dini vaziyet bilen tanıştırıp barыбыз. Bugünge юбилей şaraların isке düşürü için sözüne hizmetteşim Mürşide Cihan'a birem. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli din kardeşlerimiz. Müslüman ümmeti kütüp algan beyramlarga Baymay ayı ötüp de gitti. İdil boyu Bulgar devletinde İslam dinini kabul etüge 1100 yıl toldu. 922 yılda bulgan bu tarihi vakıganın büyük yubileyine әзірлік бірнеше yıllık başlanıp, türlü şaralar hem başlangıçlar rəvişinde bilgilenip kildi. 21 mayda burunғы Bulgar şəhərində köpten kütüp alıngan tantanası bulubuzdu. Tantana istelik bilgisi karşında meydanda başlanıp gitti. Әйтерсеңләр 1100 yıl элек булган тарихи вакыйгалар. Bu җирләр кышын оппак карга төренә. Бәйрәмнең сәламләү өлешендә рәсми кунаклар сүз алды. Россия президенты Владимир Путин, Россия премьер-министры Михаил Мишустин һәм Төркия президенты Рәҗәп Тайип Эрдоган исеменнән Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңайыннан котлау телеграммалары да укылды. Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча 1100 ел Татарстан, Россия һәм бөтен дөнья мөселманнары өчен дә әһәмиятле вакыйга. Президент Россиянең баш мөфтие Тәлгать Таҗетдингә аерым олы рәхмәтен җиткерде. Чөнки хәзрәт беренчеләрдән булып Булгарның изге җирендә ел саен мөселманнар җыеннарын үткәрә башлады. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Минтимер Шәймиевкә һәм Яңарыш фондына ислам изге урыннарын торгызу буенча зур эшләре өчен рәхмәт белдерде. Tutunsak bit bulduramız. Bu yıllarda şuşla ettirip bu jiyilagına jiyilu bulsa uzi bir zor vakıga bulur idi. Şuluk vakitte bitelim bu günlerde bile 3 gün indi İslam devletleri bilen dünya boyunca ekonomik boyunca, siyaset boyunca onlar bilen şuraşıp bit sileşemiz. Dürsüngene etkende Prezidentimiz onda qonaqqa bargan kebek tugul, adam qonaqqa bargan zor qonaq kelgan kebek etip qarşılarlar. Ko'pmi konkret işler işledi. Çünkü Rossiyaning dünya ko'lamida islom dinin indi şuşlay ettirip alga jiberu ul zor gündelik iş. Изге Булгар җыены үткән тарихи тыюлык мәйданчыгында бәйрәмгә килүчеләр игътибарын җәлеп иткән тагын бер бай чыганак Татарстан мөфтияте күргәзмәсе. Казанда Яңа Җәмигъ мәчетенә истәлекле таш салынды. Беренче тапкыр мәчет төзелеше турында 2018 елда игълан ителгән иде. Җәмигъ мәчете шәһәрнең теләсә кайсы почмагыннан күренсен өчен Казан су яры сайланган. Истәлек ташыннан җәймәне төшерү хукукы яшь буынга ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе шәкертләренә бирелде. Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ. Әлеге рәсми чара мәртәбәле кунаклар катнашында узды. Тантананы сәламләү сүзләре белән Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснуллин ачып җибәрде. Ул үз чыгышында билгеләп үткәнчә, без илебезгә карата тышкы сәяси басымның катлаулы шартларында очрашабыз. Әмма безнең халык бердәмлеге җәмгыятебезне берләштерә дип белдерде. Аллаһумма раббана ла тузигh кулубана бa'da in hadaytana. Яңа Җәмигъ мәчетен төзү эшендә теләгән һәркем катнаша ала. Изгелек хәйрия фонды аша үз өлешеңне кертергә мөмкин. Әлегә Җәмигъ мәчетенең иң яхшы проектына халыкара конкурс бара. Milli Тормыш һәм дин Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы быел 12нче тапкыр узды. Анда истәлекле елга туры китереп 1100 делегат катнашты. Бүгенге шартларда дин милләтне саклаучы факторларның берсе. Шунысы куанычлы, соңгы вакытта мәчетләрдә туган телне өйрәнү, дини әдәбиятыбызны кайтару буенча эш көчәйде. Татар зиялылары һәм гади халык вәкилләре уртак килгән намус белән хезмәт итеп, илне дошманнардан саклауда сәясәткә, җәмгыять тормышында уңай йогынты ясадылар. Форумда чыгыш ясаучылар татар милләтен саклап калу өчен тәкъдимнәрен җиткерде, фикерләрен белдерде. Бәйрәм үтте дип, әлбәттә, ислам вазгыяте белән бәйге эшләр тукталмый. Юбилей уңаеннан оештырылган чаралар ел буе дәвам итә. Шушының белән бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйм. Җомга көне мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.